Өзім білен қысқаша таныштырып кетейм. Мен Самигүл Альберт Дамирович, Қазанда туып өстім, қазірде өсем. Йоқ, мұғайын өсмеймін де. 155-ші гимназияда оқыдым. 2008 жылда Татар дәулет гуманитар педагогик университетін тәмамладым. Татар тілі әдебиеті һәм түрік тілі білгішлігі бойынша. 2009 жылдан мен түрік тілін оқыттым. 2016 жылдан башлап мен Татар тілі һәм әдәбиетін Иннополиста оқытам. Бүгінгі көндә башлангыч сыныфлар һәм урта сыныфларда мен оқытам. Һәр оқытучының үз эше дәверендә билгеле бер тәҗрибә туплый һәм аның кызыклы алымнары мөгаен бардыр. Минем дә андыйлар бар. Һәм бүген мин сезнең белән үз тәҗрибәмне уртаклашырга телим. Кайбер алымнарны. Беренче буларак текст белән эшләү үрнәген мин сезгә күрсәтергә теләгән идем. Һәр тел укыту белгәнегәчә тел дәресләрендә, чит телләрдә һәр китап модульләргә бүленгән яки юнитларга һәм һәр юнитта бер яки берничә текст бар. Алар гадәттә текст буларак бирелеләр, тексттан соң сораулар бирелә. Бу берникадәр кызыксыну уятмый укучыларда, шуңа күрә мин уйладым, нишегрәк кызык эшләп була. Бу биремне. Мәсәлән, бер текст алабыз. Беренчедән, сезнең юнитта булса, инде сойларга кирәк түгел, махсус берәмлекләрне өйрәтсәк, сез махсус ниндидер текст сойлый аласыз. Матур әдәбиятан, мәсәлән. Шуннан соң, укучыларны группаларга бүләргә кирәк. 2-3-4 кешелек группаларга бүлә аласыз укучыларны. Минемчә, иң оптималь ул 4 укучылык группага бүләргә. Әлбәттә, бу сезнең сыйныфка карата, сыйныфтагы укучылар санына карап үзгәрергә мөмкин. Группаларга бүлдек укучыларны. Һәм без текстны безнең формалашкан группалар санына күрә бүләбез. Мәсәлән, безнең 3 групп булды. Мин текстны 3-кә бүләм, 3 өлешкә. Һәр группага ниндидер өлешне таратам. Һәм бу дәрестә бу группа шул текст өлеше буенча эшләргә тиеш. Нишләргә тиеш дип сорасыз. Мәсәлән, иң беренче буларак, чит тел укытканда, төрек теле укытканда, мин шундый биремнәр бирә идем. Мәсәлән, группада 4 укучы һәм берсе сәнгатьле укырга тиеш, икенчесе русчага тәрҗемә итәргә тиеш, өченчесе татарча сөйләргә тиеш, дүртенчесе сүзлекче. Сүзлекче ул димәк ки, бу өлештәге һәрбер сүзне укучы белергә тиеш. Мин, мәсәлән, татарча сөйләсәм, ул русча тәрҗемә итә, мин русча әйтсәм, ул татарча әйтә, татар телендә. Бу биремнәр сезнең фантазиягызга, сезнең дәресне максатына күрә төрле булырга мөмкин. Монда сәхнәләштерү дә булырга мөмкин. Башка биремнәрне дә сез үзегез рәхәт-рәхәт куллана аласыз, төрле биремнәрне. Шуннан соң, укытучы билгеләгән вакыт аралыгында укучылар үзара киңәшләшеп, махсус бер фикергә, уртак фикергә киләләр һәм рольләрне бүлешәләр. Кем нинди рольне башкара ала һәм яхшы башкара ала. Бүлештеләр. Укытучы биремнәрне башкару өчен вакыт билгели. Мин гадәттә 8-10 минут бирәм. Бу инде сезнең текстның авырлыгына һәм зурлыгына карап төрле булырга мөмкин. Мәсәлән, 10 минутта алар түбәндәге биремнәрне эшләргә тиеш бергә группада, ләкин һәр укучының үз биреме бар. Һәм алдан ала мин әйтәм, алар максималь дәрәҗәдә яхшы эшләргә тиешләр үз биремнәрен, чөнки соңында мин аларны тыңлап бәяләмә бирәчәкмен. Һәм һәр җаваптан соң алар махсус баллар алачак. Баллар сумма сына карап инде һәр группадагы укучыга билгеле бер билге куела. Һәм мин әйткәнчә, мәсәлән, мин тыңлыйм. Вакыт үтте, һәр группаны мин тыңлыйм эштәлек буенча, беренче параграфтан башлап. Мәсәлән, безне 3 команда бар. Командаларның исемләрен алар шулар куйдылар. Батырлар, Марау, 3 пышмак. 3 пышмакны бездә яратабыз. Һәм шушы биремнәр буенча мин тыңлыйм һәр группаны. Аннан тыңлагач мин куям баллар. Мәсәлән, 5 баллы яки 10 баллы системаны кулланып була. Мин 5 баллы системаны кулландым. Һәрберсенә баллар куйдым, билгеләр түгел. Һәм ул нәтиҗә буларак ниндидер цифры барлыкка килә. Һәм бу аларның группадагы уртак нәтиҗә дигән сүз. Соңыннан
Бу балалар билгеләргә күчерелә. Мәсәлән, шушы диапазон, димәк ки, бишле, дүртле, үчле һәм икле билгеләренә тәңгәл килә дип әйтик. Гадәттә укучылар бишле һәм дүртле билгеләренә бу биремне үтиләр. Һәм күргәнегезчә, шундый балалар безнең 17 һәм 18 бишле билгесенә бу биремне үтәделәр. Иң беренче командага тагын өстәмә плюс куйыла. Әйтергә кирәк, нәтиҗәдә мондый биремнәрдән соң һәр укучы катнаша, һәр укучы эшли, һәр укучы билге ала. Шулай лексик, грамматик берәмлекләрне яңа булса да, алар берникадәр дәрәҗәдә үзләштерәләр, кулланалар, бәйләнешле сөйләм үстерү дәрәҗәләре арта, дип уйлыйм. Һәм ишетеп аңлау күнекмәләре дә ныгытыла. Мәсәлән, сәнгатьле уку дигәндә, без башта үрнәк бирергә тиеш. Сәнгатьле уку укытучы үзе укып күрсәтә ала бер тапкыр, мәсәлән, бирем алдыннан, икенче тапкыр, мәсәлән, бер 5 минут үткәч. Яки соңгы вакытта мин шулай эшлим. Мин бер тапкыр укыйм, шуны яздырам аудиога, диктофонга яздырам, һәм алар алдында бер буш партага куям, һәм сәнгатьле уку биремен сайлаган укучылар шул минем телефон янына киләләр, колаклыклар куям, алар теләгән исәп буенча аны тыңлыйлар һәм инде миннән сорап тормыйлар. Бу сүз ничек укыла икән? Бу сүзне ничек әйтергә дип сорап тормыйлар, яңа сүзләр булса да. Менә шулай эшләп була текст өстендә. Мин шулай дәрестә, тел дәресләрендә актив рэп кулланам. Нонсенс һәм парадокс бер яктан, мин үзем җырлый белмим. Җырлыйм инде дуста һәм кешеләр ишетмәгәндә. Ләкин махсус бер программа бар, шунда синең сүзләрең музыкалар белән, музыка белән беркетелеп, нәтиҗәдә рэп сез тыңлагыз. Бу реклама түгел, ләкин сез миннән сорарсыз дип уйладым. Шуңа күрә AfterRap дигән программа бар, Android-та бар, iPhone-да бар, сез бәлки кулланасыздыр инде. Ул акчасыз, түләүсез, һәм сезгә түләүсез 2 мелодия бирелә. Free дип язылган икесе. Теләсәгез акча түләп, сез барлык мелодия битларны ала аласыз. Безнең дәрестә бик күп кулланганча рэп. Мин барлык мелодияларны сатып алдым, 500 сум иде бугай. Һәм аларны хәзер куллана алам барысында. Алар яңартыла, яңартылалар. Һәм алар бик күп әйтергә кирәк. Димәк ки, менә шундый программага керәсез, теләгән битны сайлыйсыз һәм сезгә 2 вариант тәкъдим ителә. Сез сүз белән үзегезнең шигырегезне яки җөмләгезне әйтә аласыз, яки рэп. Шуннан соң инде рэп яздырасыз. Мәсәлән, безнең уку программа буенча менә шундый шигыр бар. Китапта бер кыры шигыр итеп бирелгән. Әлбәттә, анда яңа берәмлекләр бар. Ул бик матур шигыр. Һәм аннан соң сораулар бар. Сораулар. Ничек аңладыгыз? Син бу кем иртә белән бара, мәсәлән, мәктәпкә кебек кызык булмаган сораулар бар. Без шулай укучылар белән рольләргә бүлешеп, мәсәлән, кем нинди юлны ала, ахырдан рэп яздырабыз. Без башта мин рэпне үзем тыңлатам, мин иде үзем яздырам, беркем дә ишетмәгәндә, һәм балаларга тыңлатам. Балалар белән без иркен сөйләшә алабыз. Мин алардан читенсенеп тормыйм инде, сездән кебек. Шуңа күрә аларга тыңлатам. Минем яздырган рэпны бүген тыңлап китик. Булсын инде. Берничә тапкыр кабатлана, әтәч булып та кычкырып алдык бераз. Менә шулай, бик җиңел рәвештә сез рэп яздыра аласыз һәм теләгән темаларны, шигырьләрне, хәтта җырларны да яңа форматта укып өйрәнеп була. Балаларга бик ошый, алар бу дәресләрне көтеп алалар. Ләкин бик еш үткәрмәгез, мәсәлән, чиректә бер, яки максимум айда бер, бик яхшы булыр.
Шулай вакыт булса, тагын бер видео күрсәтергә телим. Без мин хәзерге вакытта сәлам укыту методикасы буенча эшлим. Мин дә шулай укытучы апробатор, апробация узды беренче сыйныфта, беренче сыйныфта узган елны эшләдек һәм кире элемтәләр гел уңай гына. Әти-әниләр дә, балалар да бик яраталар. Коридорда килгәч, күргәч, хәтта мин алардан качам, чөнки алар өстемә ябырылалар. Бик зур теләк белән татар теле дәресләрен көтеп торалар. Бу мин мактанып әйтүем түгел, бу укыту методик комплексының хезмәте дип әйтергә телим. Хәзерге вакытта икенче сыйныфта да укытабыз һәм безнең һәр модульда, һәр юнитта җырлар бар. Җырлар бик матур. Без аларны җырлыйбыз. Ләкин шулай ук ниндидер яңа формат эстәргә теләдем. Без бу җырларны сәхнәләштердек. Мәсәлән, җыр өйрәнәләр, аннан соң алар төрле костюмлар киеп, бу яңа хәрәкәтләр кертеп, без бу җырны яңача җырладык. Хәтта дәрестә, үзебезнең дәрестә башка сыйныфларга кирип, без физкульт минутка урнына җыр минутын үткәрдек. Мәсәлән, сыйныф белән керәбез, алар әйтәләр, без сезнең өчен шундый җыр тәкъдим итәргә телибез дип. Бездән сезгә бар бүләк җыр уенчыклар. Здравствуйте, у нас есть для вас подарок, песня «Игрушка». Репертуарда бик күп җырлар бар һәр модульдан соң. Шуңа күрә алар барысын да беләләр һәм төрле сыйныфларда төрле җырлар җырладылар. Шуңа күрә костюмлары да аларның төрле иде. Алар киеп тормадылар, салып киеп тормадылар. Бүгенге көнне мин сезгә шул алымнар турында әйтергә теләдем.